тәне тире белән капланган. Безнең тиребез Супермен костюмы кебек, бик нык һәм үзебезгә тәп-тәңгәл. Кеше үскәндә аның тиресе дә үсеп, яңарып тора. Улы кеше тиресенең уртача мәйданы 2 квадрат метр, авырлыгы 9 килограмм. Тире 3 катламнан тора. Алар эпидермис, дерма һәм гиподерма. Эпидермис безнең эчке органнарыбызны судан, эсседән, салкыннан, тузаннан саклый. Ул һәр 5 атна саен алышынып тора. Дөньяда тәннәре төрле төстә булган кешеләр бар. Бу эпидермиста булган махсус матдә меланин белән бәйле. Меланин күбрәк булган саен тән төсе дә карарак була. Ә менә ак чәчле, аппак тәнле кешеләрдә, альбиносларда меланин бөтенләй юк. Тиренең беренче катламы көч биреп торучы батарейка ролендә үти. Җәй көне ул тиребезгә төшкән кояш нурларын D витаминына әйләндерә. Ә бу витамин организмга көч һәм энергия бирә. Көз, кыш, яз көннәрендә кояш җәйдәгедәй яхшы җылытмый. Менә шуңа күрә табиблар бу вакытта D витаминын махсус эчәргә куша. Дерма тәннең икенче һәм иң калын катламы. Аның калынлыгы урнашу урнына да бәйле. Иң юка тире катламы кешенең күз кабакларында, иң калыны аяк табаннарында урнашкан. Тиренең бу катламында бик күп сизгер күзәнәкләр, рецепторлар һәм нерв җепсерләре дә бар. Менә шуңа күрә безнең тиребез шундый сизгер. Ул үзенә әкрен генә кагылганны да сизә. Әни сине сыйпаса, бик рәхәт бит. Ә менә бик кайнар яисә артык салкын әйберләргә тотынсаң, кулларың шундук авырта башлый. Авыртуны сизү тиренең бик кирәкле сыйфаты ул. Мәсәлән, салкынны сизеп, без шундук киенәбез һәм ишемибез. Ә кайнар әйбергә кагылсак, кулыбызны аннан тартып алабыз һәм пешүдән саклап калабыз. Гиподерма безнең тиребезнең май катламы ул. Май безгә нәрсәгә кирәк соң? Беренчедән, ул эчке органнарыбызны бәрелүдән саклый. Икенчедән, энергия запасы булып тора. Өченчедән, салкында да туңмаска булыша. Тирең матур һәм сәламәт булсын дисәң, дөрес итеп туклан. Яшелчә һәм җиләк җимеш аша. Күп итеп су эч. Сәламәт бул.